Әлеге чара безгә дә уйланырга мәҗбүр итә. Чөнки кеше өчен иң кадерле әйбер бу тормышта сәламәтлек һәм әлбәттә ки вакыт. Һәм без бу экраннардан да, бүгенге чарадан да күрдек, батыр йөрәкле, нинди генә авырлык килмәсә дә, шушы яшәү өчен, тормыш өчен, яшәеш өчен көрәшүче безнең зур шәхесләребезне күрдек. Инде әйтәсе килә, барыбызны да Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирсен, сәламәтлектән аермасын иде. Матур булып, бердәм булып, инде бу хәйрия марафоны һәрберебезнең күңелендә ел буена дәвам этсен. Чөнки инде ул хәйриячелек кешенең кем икәнен күрсәтә. Һәм бу марафоннарда катнашып, безгә инде ел әйләнәсендә үзебезнең янда булган, авыл хәлгә калган кешеләрне ярдәм итсәк иде. Бүгенге марафонга да безнең зур армиябыз кушылды. Район мәдәният йорты, авыл клублары, районыбызның сәнгать мәктәбе, Агыйдел җыр-бый ансамбле, музей, алар инде кушылып, саллы эшләрен керттеләр. Аларга бик зур хезмәттәшләремә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Мәнфәгатьләрен кайгырту белән безнең коллективыбыз көн дәвамында һәр даим шөгыльләнә. Ләкин күп вакыт бу кайгырту финанс мөмкинлекләренә бәйле булып, акча юклыкка килеп терәлә. Инвалидларга дару алу өчен, аларга дәвалануларын дәвам итү өчен, ярдәм итү максатыннан оештырылган бу марафонда катнашуыгыз өчен рәхмәтебезне җиткерәм. Һәркем үзеннән финанс ярдәме күрсәткән оешма предприятие җитәкчеләренә, эшмәкәрләргә, шәхси гражданнарга үзебезнең ихтирамыбызны җиткерәбез, башыбызны иябез. Шунысы куанычлы. Күреп торасыз, районыбызда олы йөрәкле, мохтаҗларга ярдәм итәргә атлыгып торучы кешеләребез күп. Бу марафонга без дә үзебезнең отделыбыз белән, үзебезнең соцблокка караган отделыбыз белән катнашабыз һәм 32,550 сум күләмендә ярдәмебез белән катнашабыз. Барыбыз да сәламәт булыйк. Ширне кеше сорап алмый. Шушы кешеләр белән эшләүче хезмәткәрләребезгә минем ярдәм итүләрендә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки без иртән алар белән аралаша башлыйбыз һәм көн дәвамында, кайвакыт тәүлек дәвамында алар белән аралашабыз, аларга ярдәм итәбез. Тагын бер кат рәхмәт әйтәм марафонда катнашучыларга. Бүген ел дәвамында авыр тормыш ситуациясында калган кешеләргә ярдәм итер өчен акчалата ярдәм җыйдык. Без инде сезне ышандырып әйтә алабыз, бу ярдәмнәр һәр мохтаҗ кешегә адреслы барып җитешәчәк. Һәм киләсе елда без бу ярдәмнәр буенча тагын отчет куячакбыз. Без инде социаль блок белән бүгенге марафонда катнашып, 1,1 сум күләмендә акчаны шотларга салдык. Минем һәрбер коллегама, хезмәттәшемә һәм шушы эшнең башында торган һәрбер җитәкчегә зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Бернинди авырлыксыз теләп алынып, алар шушы күләмле генә сумманы җыеп бүгенге көндә тапшырдылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Үз изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Һәм инде икенчедән шушы гомумән шушы эш юнәлешен оештыруда инде җаваплы кеше буларак минем барлык шушы залда утырган җитәкчеләргә, райондашларга һәм инде әле залда булмыйча үзләреннән зур өлеш керткән барлык кешеләргә мең рәхмәтләрне җиткерәсе килә. Әле без бүген менә шу залда шушы 2 сәгать эчендә экраннар аша берничә генә шушындый авыр ситуациядә, авыр тормыш шартларында калган берничә генә баланы, берничә генә без инде үзебезнең райондашыбызны күреп киттек. Алар Фәйрүзә апаның отчетыннан күренгәнчә бихисап. Менә ел дәвамында оештырылган эшләребез һәм менә бүгенге көндә иток ясап, марафон аша җыелган акчаларыбыз ел дәвамында шушы райондашларыбызның әз генә дә булса тормыш шартлары яхшыртуда өлеш кертсен иде. Барыбызга да рәхмәт. Авырмыйк, сәламәт булыйк, бердәм булыйк. Nah